Үзе китте, жыры қалды 1000 яшәрлек имен болып. Татарстанның халық артисты Илхам Шакиров исемендәге республика премиясы лауреаты Флора Сулейманова арабыздан китсә дә исеме халық хәтерендә. Шушы көннәрдә җырчы рухына багышлап Коръән уку мәҗлесе үтте. Мәрҗани мәчетеннән Мөршидә Җихан репортажы. Үзләрен күрмичә, радиоша тавышыннан йотылып тыңлаган буын җырчы сол Флора Сулейманова. Күрәсең, ятимлек аны шундый моңлы бала итеп үстергәндер. Аллаһу ла илаһа илля хувал хайюл кайюм. Язмышы да җир кебек моңлы булган аның дип искә алды табын янына җыелган татар зыялылары. Флора апа кебек безнең гыйбрәтле артистларыбыз, ул әлбәттә сез югалырга тиеш түгелләр. Алар халык белән, халык барда алар бар. Аның исемен мәңгеләштерү, әлбәттә аның буенча эш бара. Менә үзенең туган районында, Кама тамагында, Казанда да без әлеге мәсьәләне күтәреп чыгачакбыз. Казакстан Республикасында эшләп тә дан казанган җырчы ул Флора Сулейманова. Әлемдең жарыгын җинадың сен маган, әлемдең әргелен кыймадың сен маган. Актүбә һәм Алмата дәүләт филармониясенең татар артистлары бригадасында эшли. Флора апа исемен мәңгеләштерү йөзеннән анда да эш башланган. Бу хакта Казакстанның Казандагы баш консулы Ерлан Искаков җиткерде. Әлбәттә, ике республика арасына мәдәни күпер салган иң беренче Татарстан радиосы аша яңгыраган Әнимә җырының да Флора ападан аерылгысыз булуы кат-кат сөйләнде. Biz үзебезнең коллектив Флораның бездә эшләгәнне һәм без аның белән эшләгәнгә бәхетле җырлар дип саныйбыз. Уга кадый кызык булып килгән иде ул. Шунда бездә һөнәргә өйрәнде, тапшыруларны бергә ясадык. Аннан соң шушы вакытта җырлар языла иде. Ул һәр вакыт җырлап эшләде. Шуңа күрә әллә шушы җырга гашык булганга, әллә акылы шундый булгангамы, бер дә кеше белән каты да сөйләшмәде ул, ашыкмады да ул. Тексе шундый сүзләр дә әйтмәде ул. Һәр вакыт җылмаю иде. Йөзендә шул күңелендә моңлы, матур җырлар яңгырап торганга күрә шулай булгандыр инде ул. Хезмәт юлын киезитек фабрикасынан башлаган иске Барыш авылы кызы Флора апаның гаҗәеп гыйбрәтле язмышы турында һәр искә алучы үзенчә сөйләде. Кыр казлары очып киткән чакта мәңгелеккә күчкән Флора Сулейманова халык күңелендә сакланып калган бәхетле җырчы булу өстәвенә бәхетле әни дә. Ул үзеннән соң догачы балалар үстереп калдырган. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.